Сәлам дуслар, бу Татарстанның төп җиде яңалыгы. Сез менә югалткансыздыр? Юк, мин яңа елдан залга йөри башладым. Күренеп тора инде синең кухнядан залга гына йөргәнең. Хәерле көн, минем исемем Гүзәл. Сезнең шалтыратуыгыз безнең өчен бик мөһим. 5 минут кына көтеп торыгыз, мин төшке ашка гына бүленеп алам. Казанның күп функцияле үзәге татарча сөйләшә башлады. Гадәти хәл кебек тә бит, әмма республикада бер телдә генә хезмәт күрсәтә алучы сервислар күп түгел. Шуңа да халык белән эш итүче тулы бер бүлекнең татарча сөйләшә башлавы бигрәк тә куандыра. Республиканы грипп эпидемиясе чолгап алды. Кечкенәләрдән алып олыларга кадәр бар да авырый. Ничек кенә сәер яңгырамасын, әмма республикада иң ире шәһәрләрдән саналучы Казан авыручылар арасында лидер. Әмма сәламәтлек саклау министрлыгы ышандыру буенча алар бар нәрсәне дә контрольдә тота. Теләгән һәркемгә сарымсаклардан ясалган муенсалар өләшеп борыннарына оксалин мазы салдыра. Чираттагы яңалыкны сөйләр алдыннан башта сезнең утыруыгызны сорар идем. Юк, ятсагыз да була. Узган атнада татар җырларыннан гына торган концерт кайда үтте дип уйлыйсыз? Әтнәдә түгел, Буада да, Әгерҗидә дә түгел. Үзгәреш җиле фестивале Нью-Йоркның Карнеги холлында узды. Артистлар узган 3 елның иң яхшы җырларын гына башкарды, фестивальне Чулпан Хаматова алып барды. Тамашачылар арасында чиста американнар гына булгандырмы, юктырмы, әмма Нью-Йоркның үзәк паркында кемнеңдер инглиз акценты белән калас канатларын сузуын да ишеткәннәрдер хәтта. Президентның федераль җыенга мөрәҗәгатеннән соң халык чын мәгънәсендә җанланып китте. Ни өченме? Менә уйлап карагыз әле. Ана капиталын хәзер беренче бала өчендә бирә башлаячаклар. Икенчесен тапканнарга тагын истиләр. Өченчесе өченме? Өченчесен тапсагыз да акча бирәләр, әмма аларын инде ипотека түләүенә генә тотып булачак. Аннан балаларыгызны үстерәсез, менә алар тәпи йөреп китә, сөйләшергә өйрәнә, аннан аларны мәктәптә укырга, язарга өйрәтәләр. Һәм 4нчы сыйныфка кадәр алар мәктәптә түләүсез ашаячак. Шуннан ни инде диярсез сез? Дәүләт сезне аннан соң да онытмаячак. Вузларда бюджет урыннары саны арттырыла ди. Дөрес, тар белгечлекләргә генә кагылачак. Ә ни эшлисең? Икътисадчыга хәзер теләсә кем укып чыга ала. Ә менә син инженерлыкка укы да электрокар ясап кара. Менә шул чакта бар кешегә дә файда булачак. Сезнең турында Твиттерында Илон Маск да язып чыгалачак хәтта. Дуслар, үзегезнең картаеп киткәнегезне тоясыгыз киләме? Безне салкын чәй эчүдән биздергән, очар канатларым булса тормас идем 1 минут дип җырлаучы абый Салават абыйга 60 яшь тулды. Туган көннең ничек бәйрәм ителүе, туганнарыннан булган сюрпризларны бөтен интернет карады инде менә. Тик моннан соң мин һаман да 18дә кебек җырын репертуардан төшереп калдырасы булыр ахры. Транспорт министрлыгы белән Автодор оешмасы сайтларында Мәскәү, Түбән Новгород, Казан тиз йөрешле трассасына исем сайлау буенча тавыш бирү узды. Тәкъдим ителгән атамаларның берсе татар халык ашы өчпочмак. Туры трассаны өчпочмак дип атау халыкның шаяртырга теләве ахры. Милливлекне саклап калырга тырышу хуп әлбәттә, әмма чамасын да белергә кирәктер. Мәсәлән, 5 бармак дип атарга да вәссәлам. Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында да сораштыру башланды. Казан аэропортының бизәлеше турында халык белән фикерләшмәкче булалар. Демократия чагылышы бу. Барлыгы Габдулла Тукайга багышланган 5 концепция тәкъдим ителә. Бар да гадәттәгечә. Шул өчпочмаклар, аккаеннар, кошлар һәм әлбәттә Тукай үзе дә бар. Ну, ни әйтик, тәкъдимнәр ярыйсы гына килеп чыккан татар эстрадасы клипларының яртысыннан кызыграк та хәтта. Менә сез дә кирип үз тавышыгызны биреп чыгыз әле. Беренчедән гражданлык позициягезне күрсәтерсез. Икенчедән кергән порталдан штрафларыгызны түләп чыгарсыз. Әкият уңайлы. Салаватның 60 яшьлегеннән кала бар татар дөньясы тагын журналистлар белән татар җырчылар арасында узган футбол матчын игътибар белән күзәтте. Дөрес, матчлар ачык уздырылган очракта тамашачылар Рубин Jonatарларына караганда күбрәк булыр иде. Чөнки җырчылар арасында Салават Фәтхетдинов белән Фирус Кахиров та бар иде. Аларның гына булуы да җитәрлек иде кебек. Сүз уңайыннан артистлар журналистларны 3-0 исәбенә җиңде. Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы иде. Татарстанның төп җиде яңалыгы иде. Киләсе очрашуларга кадәр да. Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Роберт, бүтән югалып йөрмә инде.